Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламнәрен без үзенең олы 75 яшьлек юбилеен каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Байгузина Роза Алимҗан кызына юлларбыз. Аны онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан кызлары Гүзәл һәм Гөлнара, кияве Рөстәм, улы Наил, килене Гөлсем, 6 оныгы, 3 оныкчасы һәм кода-кодагыйлары котлыйлар. Әниебез 1945 елның 21 октябрендә якты дөньяга аваз сала. Бала чагы аның авылда эш хезмәткә тулып үткән. Кечкенәдән ук ул әнисенә ярдәм итәргә тырышкан. Улыгайгач гаилә корып, ул әтиебез белән 45 ел бергә гомер кичерә һәм безне 3 балаларын татулыкта тәрбияләп үстерәләр алар. Кызганычка каршы, ул хәзер инде 8 ел ялгыз канат кага. Авыр булса да ул сер бирмәскә тырышып, 6 оныгы, 3 оныкчасына куанып, картлык көннәрен үткәрә. Ул бигрәк тә киң күңелле, йомшак йөрәкле кеше. Аны белгән кешеләр бары мактап кына телгә алалар. Гомере буе ул даруханәдә хезмәт итә, шул ук урыннан лаеклы ялга да китә. Бүгенгесе көнгә кадәр аның танышларын очратсак, бар да гел мактап сөйлиләр, хәлен белешеп яшәп киләләр. Андый кешеләрне сирәк очратып була бу заманада диләр. Аңа кунакка килсәң дә табыны кырган, тәмле ризыклары пешкән һәрчак. Гомере буе кешеләр өчен яши ул. Бер сүз белән әйткәндә, ул кеше өчен яшәргә туган шәхес. Без газизыбыз алдында башыбызны иеп, рәхмәт әйтәбез барысы өчен дә. Кай арада ничек өлгерә торган булгандыр. Хәзер генә аның бар якка да тырыш һәм өлгер булуын аңлыйбыз. Әнкәебез безнең үзе ашамыйча безгә ашатырга, кимичә безгә кидерергә, күрмичә безгә күрсәтергә омтылды гел. Тәрбия биреп, безне олы тормыш юлына бастырды. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр әйтәбез. Матур гомер бәйрәмең, юбилеең котлы булсын, газизыбыз. Саулыкка теренеп, безнең бәхеткә озын-озак гомер ит. Кояш нурларына тиңләп әниебез, сыенабыз җылы куеныңа. Безнең өчен иң якыны син, бердән-бер без якты дөньяда. Гел ягымлы, нурлы йөзең ям өсти өебезгә. Иркәли назлы сүзләрең көч биреп һәммәбезгә. Шуңа киң булды юлыбыз, ныгыды канатларда. Сер бирмәдек авырлыкка, янәшәдә син барга. Сагынып кайтабыз канатланып, күрергә дип әниебез, әбекәебез сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелне. Яннарыңа синең җыелганда, барыбызны кычып назлыйсың. Улыгайдык күптән үзебездә, тик сиңа без һаман сабыйбыз. Кадерле Роза Алимҗановна, бала оныкларыгыз юллаган теләкләргә рәхәтләнеп кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Seni күргәндәй булам, мин бит синең алмагачлар, ерак төшмәгән алмам. Әнием, әнкәй күз нурым, сиңа тик багышлыйм җырым, һәр чакта яшәсин кадерлем, кояштай балкып. Сандугач талай
рәхмәт җиткерәм җырдан. Әнием, әнием, әнкәй күз нурым, сиңа тик багышлыйм җырым. Һәр чакта назларың белән җылытып, яшәсин кадерлем кояштай балкып. Әнием, әнием, әнкәй күз нурым, сиңа тик багышлыйм җырым. Һәр чакта назларың белән җылытып, яшәсин кадерлем кояштай Байгузина Роза Алимҗан кызының 75 яшьлек матур юбилейлы туган көне белән аерым сәлам итеп яраткан оныклары Самирхановлар гаиләсе, Гөлназ тормыш иптәше Рамил, Хайруллиннар гаиләсе, Гөлшат тормыш иптәше Илгиз, Җәмил тормыш иптәше Алина, Айрат, Айдар, Лилия, оныкчалары Сабина, Әмирхан һәм Эмилия кытлылар. Әбиебез инде бу дөньяда олы кунак булып 75 ел гомер кичерә. Шуның 45-ен кадерле бабабыз белән яшәделәр. Безне бала чактан ук хезмәтне сөяргә, тапшырылган эшне җиренә җиткереп башкарырга, олыларны һәм кешеләрне ихтирам итәргә. Укуда, хезмәттә һәм гаиләдә намуслы һәм гадел, тыйнак һәм сабыр, тырыш һәм эш сөючән, җаваплы һәм тәртипле, туганчыл һәм кешелекле булырга өйрәттеләр алар. Җәен безне урманга бар оныкларны да җыеп илтә торган иделәр. Умырталар карарга да өйрәттеләр. Әбиебезнең бар оныкларында тигез күрүе сокландыра. Барыбызга да динебезне куәтләп ул дугалар өйрәтергә дә тырышты. Без кайларда гына яшәсәк тә, нинди генә тармакларда эшләсәк тә, нәселебезгә тап төшермәскә, битләренә кызыллык китермәскә тырыштык. Синең укыган изге дугаларың безгә тормышта авыр чакларда көч-куәт өсти. Авырлыкларга бирешмәскә һәм тагы да тырышыбрак эшләргә булыша. Сөекле һәм яраткан әбиебез, син үзең дә гомерең буе хезмәтне сөеп, бүген дә тормышны яратып яшисең. Киң күңеллелегең өчен сине райондашларыбыз хөрмәт итәләр. Бүгенгесе көндә син районыбызның хөрмәтле хатын кызы. Син моңа бик тә лаек. Аллаһы Тәгаләнең кушкан юлыннан атлап, намазларыңны укып, гыйбадәтле гомер кичерәсең. Әбиебез бик кунакчыл, аш-су ягына да бик уңган. Шуңа күрә аның табыны гел ризыктан сыгыла. Кергән бар кешене дә ул сыйламый җибәрми. Кадерле без, ихластан сине шушы матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Алда да бала аныкларың белән озын-узак яшәсәң иде. Без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Якты йөзле, тәмле сүзле, газизлардан газиз әбиебез. Мең рәхмәтләр укып сиңа озын гомер, саулык телибез. Әле тагын бик күп еллар дәртле типсен кайнар йөрәгең. Бәхетле бул әби, рәхәт яшә, читләп үтсен кайгы борчулар. Гел шатлыклар гына алып килсен һәр туачак матур алтаңнар. Сәламәтлек сине ташламасын, болыт капламасын көннәрне. Яшә әби, бик озак шатлык белән, син бит безгә бигрәк тә кадерле. Хөрмәтле Роза Алимҗановна, сезне чын күңелебездән олы юбилеегыз белән без дә котлыйбыз. Ныклы сәламәтлек, озын гомер, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, шатлык куанычлар теләп, матур җырны да бүләк итәбез. Бәхетле булыгыз. Әбейем әкият сөйләде, әбейем ишектә көйләде. Сүзләрнең иң назлы матурын
әллүки көйіне көйләді Сүзләрнең иң назлы матурын әллүки көйіне көйләді Сапсықтай болмағыз балалар Кәкөктәй болмасын аналар Әбейегіз сөзін тыңласағыз Бәхетлі боларсыз балалар Әбейім әкиет сөйледі Әбейім бәхетлер көйледі Dünyada бар кешедә яхшы Яманнар бар балам димәде Dünyada бар кешедә яхшы Яманнар бар балам димәде Сапсықтай булмагыз балалар Кәкүктәй булмасын аналар Әбейегез сүзен тыңласагыз Бәхетле булырсыз балалар Dirbetti Əbiyim dağalar iyrətdi Əbiyim neysə alırsan deyil Əllükinin kimi iyrətdi Əbiyim neysə alırsan deyil Əllükinin kimi iyrətdi Saksıqday bulmağız balalar Kəküktəy bulmasın analar Əbiyiniz sözün tыңlasağız Bəxtli bularsız balalar Saksıqday bulmağız balalar Kəküktəy bulmasın analar Əbiyiniz sözün tыңlasağız Bəxtli bularsız balalar Əbiyiniz sözün tыңlasağız Bəxtli bularsız balalar